Самара өлкәсе Сызрань шәһәренә алдагы котлау сәламебез юллана. Бүген үзенең 60 яшьлек шатлыклы юбилеен хөрмәтле милләттәшебез Туктарова Гөлсинә Равил кызы каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән чын күңелдән аны яраткан тормыш иптәше Фәрит, кызы Рита кияве Ринат, оныклары Илнар һәм Альберт, улы Рөстәм килене Вероника, оныклары Эльдар, Дамир һәм Реналь барча туганнары да котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Яраткан хатыным 60 ел элек Иске Кулатка районы Иске Мастяк авылында якты дөньяга аваз салган. Матур һәм тырыш кыз булып үсеп, 1980 елны урта мәктәпне тәмамлап, Сызрань шәһәренең бухгалтерия мәктәбен, аннары Мәләкәш шәһәренең авыл хуҗалыгы техникумын тәмамлый. 1984 елда күркәм кызга гашыйк булып, мин аны гомерлеккә үз ярым иттем. Тату тормышыбызны бизәп, мине бәхетле итеп, ул башлап кызым Ританы, аннары улым Рөстәмне бүләк итте. Гаиләдә дә, эштә дә ул сынатмады. Май ясау заводында намуслы килеш бухгалтер вазифаларын үтәде. 60 яшь ул гомер уртасы. 60 яшь ул сокланырлык, мактарлык, кайчак үкенеп тә алырлык матур мизгел. Безнең сөекле кешебез үзенең 60 яшьлек гомерен үрнәккә куярлык итеп үткәрде. Миңа сөекле хатын, балаларына матур тәрбия бирә алган газиз ана, кода-кодагылары өчен якын тугандай кадерле кеше булды. Аңа карата яратам дигән сүзләрне әйтү бик аз булыр. Ул бик күп мактау сүзләренә лаек. Сөекле хатыным, котлыйм ихластан сине 60 яшьлек матур юбилеең белән. Барысы өчен дә мин сиңа түбән генә башымны иеп рәхмәт укыйм. Барысы өчен рәхмәт әйтү генә бик аз булыр, аны беләбез. Шуңа күрә матур бәйрәмеңдә чәчкәләргә сине күмәбез. Ни ул чәчкә, шиңәр дә ул бетәр, теләкләрне кабул итеп ал. Киләчәктә шундый ук син матур, шундый ук син гүзәл булып кал. Кадерләниебез, йөрәктәге җылы, якты, матур, изге теләкләребезне җиткереп, истәлекле гомер бәйрәмең, юбилеең белән ихлас күңелдән котлыйбыз. Син безнең өчен әниебез, өебезнең яме, көннәребезнең шатлыгы, бәхетебезнең зуры һәм куанычларның иң олысы. Сабыр хылыклы, тырыш, булдыклы, уңган, хөрмәткә лаеклы кеше булып, бүгенге көнеңә килдең. Ачык йөзле, көчле рухлы һәм кешелекле булуың, ярдәмчел, мәрхәмәтле йөрәгең, бар кешенең үтенече сыя торган киң күңелең белән үрнәк һәм рәхмәтләргә иясин. Сиңа хәерле озын гомер, кырыштайнык сәламәтлек, бәхетле тыныч тормыш, шатлыклы көннәр телибез. Озак еллар безне шатландырып, бала аныкларыңның рәхәтен күреп, парлы канат кагып, муллыкта, тынычлыкта, кадер-хөрмәттә яшәргә язсын. Рәхмәт әнкәй тудырганың өчен, аяз көннәр булсын җаныңда. Бисмиллах дип син шатланып уян гомереңнең һәрбер таңында. Ныклы иман һәр чак юлдаш булсын, шатлык тоеп типсен йөрәгең. Авырлыклар сине урап үтсен, кабул булсын һәрбер теләгең. Җирдә кояш нуры балкыгандай, син балкыйсың безнең күңелдә. Тормышыбыз синең белән матур. Рәхмәтлебез сиңа гомергә. Хөрмәтле Гөлсинә Равиловна, матур юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Аккан сулар кебек, әлегенә идең яшьлектә. Моң суланма гомер көзең җиткәч, шал чәчләрең бигрәк килешә. Гүзәл чорың гомерең уртасы, алтын төсле матур бер чорың. Юбилеең белән котлап сиңа, бүләк булсын әле бу җырым. Мәхәббәтнең татлы җимешләре
башта. Янәшәңдә дуслар туганнарың, сакланырлык синең язмышка. Гүзәл чорың өмерең уртасы, алтын төсле матур бер чорың. Юбилеяң белән котлап сыйла, бүләк булсын әле бу җырың. Güzel şırın bәхет ағашыңның, җимешләрен татыр вакыт ул. Яшә